Бөек Ватан сугышы тамамланганга 80 елга якын вакыт узса да, аның нинди ачы һәм кан кыйгыч сугыш булганлыгы онытылмый. Сугыш ачысы әле һаман да безнең йөрәкләрдә. Өлкән буын кешеләренең Суслонгер хәрби лагере турында сөйләгәннәре хәтердә. Бу хакта безнең әби бик күп сөйли иде, чөнки минем бабам шунда булган. Анда иң күбе Татарстан җиреннән барган солдатлар. Лагер үзе Суслонгерның нарат агачлары үскән кара урман эчендә. Быел менә 7нче тапкыр инде Саба һәм Теләче районнары делегациясе Суслонгерга сәяхәт кылды. Аны быел да Теләчедәге туган авыл рестораны хуҗасы Рифкат абый Шафиков үзенең гаиләсе белән бергә оештырды. Ирләр инде җыелып, бөтен яңалыкны шуна ишетеп, жол аркылы гына кибет барый, мәрхүм Батыр абый сатадыр. Biraz keyiflene balgaç, satılalar maqtanışırga indi. Min soğuşqa bardım, girdim, mimişli balagın aytып attım diğerleri. İkincisi gittim, çağısı bir Suslonger'dan git almağın deyip, Suslonger şundan kirip kaldı. Bunlar indi gitip kiyeveri spurlaşıp, talaşığa xətli, şundan oğuna baldım, bilmem, indi ordan eken. Bunda bizden kurşubuz, Hamis abi bulgan, anara benim xatını etisi Raul isimli indi ol. Bana bugün anın vefat olan kını agrasılkan eken. Onlar eninin abisi Seyit abi bir küp kişiler idi bana. Onlar indi jılay söyley turganlar şu Suslonger'ı neyin. Uçuruşkan sayın. Именно ниче ялlardan sonra şu orunu taba bana şunda jüri başladık indi. Hatır taşıp koyup orunları cennetin töründe bulsun. Монда үзләренең иң кадерле кешеләрен югалткан кешеләр бара. Тарихның үзе, бабайлар рухы, монда сагыш, монда күңел ачысы. В поселке Суслонгер, если про сам поселок, он поселок с 27-го года, когда стала строиться железная дорога Казань-Йошкар-Ола, тогда возник вот этот лесной поселок. Ну а в 41 году на озере Серебряном, который мы с вами сегодня посетим, в 12 километрах от нашего поселка, находился военный учебный лагерь. Вот. Не лагерь военнопленных, а это был учебный лагерь. Но сейчас документов нету, но внутри еще было, скорее всего, лагерь. Готовили, так скажем, в тыл врага группу диверсионную, которая работала еще в тылу врага. И там больше были татары, потому что это ФСБшные материалы, они не открываются. Но у вас приезжал директор школы казанский, и у него дед был вот в этом диверсионной группе. И он приезжал, говорит, в Татарию и вербовал с татарских деревень для заброски. Почему, говорит, был вопрос, почему именно татар? А вы, говорит, на русских не похожи. Если попадете в плен, говорите, говорит, по-татарски. Вот это был такой. Ну, там был такой лагерь. Бөек Ватан сугышы башлангач, солдатларны укытабыз дигән булып, лагерга китерәләр. Ләкин мондагы җан ишеткеч хәлләргә алар түзә алмый. Биредә аларны кыйныйлар, ашатмыйлар, эшертмиләр, йокларга урын юк. Ә инде солдатларга китерелгән ашау-эчүне лагерь начальниклары Суслонгер базарына алып чыгып саталар, акчага әйләндерәләр. Солдатларга бирелгән кием дә нәкъ шулай акчага әйләндерелә. Искиткеч авыр шартларда яши биредә солдатлар. Аларның бөтен ышанышы көмеш күл була. Алар менә шушы күлнең суын эчәләр, юыналар, кыйналар. Ә кайберәүләре җәзалауларга түзә алмыйча көмеш күлнең икенче ягына йөзеп чыгарга һәм качарга ниятлиләр. Ә аларны икенче якта көтеп торып, шунда ук чыктым дигәндә генә атып үтерәләр һәм күлгә ташлыйлар. Гомумән, биредә үлгән солдатлар кабер казып күмелми, алар суга ыргытыла. Ни өчен солдатларга шушындый караш? Алар аш ялангач, йөри алмас хәлгә килгәннәрсең. Тигез җирдә сөртенеп егылалар, хәтта су салган кружканы да күтәрерлек хәлләре юк. Буларны күзәтеп йөргән бер хәллерәк кешенең улы ниндидер юллар белән әтисенә хат яза. Һәм ул Мәскәүгә маршал Ворошилов янына бара. 1943 елда Суслонгер лагерына Ворошилов үзе килә. Һәм мондагы вахшилекне күреп, начальникларны үзе атып үтерә. Лагердагы фаҗигале хәлләргә шуннан соң гына нокта куела шикелле. Ә тарих моны сөйләми. Ә биредә килүебезнең төп максаты арвахларны искә алу, аларның рухларына дуга кылу, корбан ашы уздыру иде. Рифкат абый Шафиковның балалары, уллары иртә таңнан ук күл буена килеп аш-су хәстәрен күргәннәр.
Корбан итеннән аш, пылау пешергәннәр, өстәлгә җиләк-җимеш, тәм-томнар куелган. Теләче районы имам мөхтәсибе, республиканың төньяк казые Исмәгыйль хәзрәт Фәләхиев изге дугалар укыды. Шушы корбан ашын оештыручыларга рәхмәтләрен җиткерде. Өстәл артына утырган һәркем дугалы, саваплы аштан авыз итте. Әрвахлар риза булып ятсын. Суслонгер, бу лагерның исеме дә, җисеме дә тарихта безгә әле әйләнеп кайтыр. Без барсында яхшы белербез. Ә хәзергә барсы да тыелган хәлдә диләр. Теләче һәм Саба районыннан барган һәркем без бу якларга тагын килербез әле диде.